Алдагы котлау сәламен без зур ширклей авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Сулейманов Наил Мотыгулла улы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан гаилә әгъзалары котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөекле әткәебез ишле, күп балалы гаиләдә 5-нчесе булып, якты дөньяга аваз сала. Төпчек уллары булу сәбәпле әти-әнисе янәшәсендә калып, алар белән бергә гомер сөргән. Бала чактан ук үзеннән соң туган сеңелләрен карарга иң олы ярдәм итүче булган. Аңа бары 18 яше тулган чакта гаилә башлыгы әтиләре үлеп китә. Шуңа күрә курыкмыйча, ул гаиләдә баш булуны үз өстенә ала. Тырыш, хезмәт сөючән авыл егете бер эштән дә баш тартмый хезмәт итә. 1980 елны әниебез Найля Азымҗан кызы белән үз гаиләләрен корып җибәрәләр. Инде 40 елдан артык алар бер-берсенә нык терәк һәм кирәк булып гомер кичерәләр. Татлыкта һәм мәхәббәттә безне, 3 балаларын, уллары Рөстәм, Усман, кызлары Галияне тәрбияләп үстерделәр. Матур гаиләбезне киленнәре Әлфия, Алисә, кияүләре Равил да олылаттылар. Ә инде бер-берсе артыннан туган татлы оныклары Өмәр, Али, Димә, Нурсинә, Камил, Алим, Мәликә әти-әниебезнең иң зур байлыкларына әверелделәр. Әткәебез безне балаларын да эш яратырга, тугрылыклы булырга, кешеләр белән аралашырга кечкенәдән үк өйрәтте. Ә без аңа охшап, үз балаларыбызда да шул ук сыйфатларны тәрбиялибез. Әтиебезнең оныклары да гел 4-5-легә генә укып, тәртипле, тынчан булып үсәләр. Алар да әби-бабаларының зур терәкләре булырлар Алла теләсә. Сөекле тормыш иптәшем, рөхсәт юбилеең белән котлап, язмышымда очраган өчен олы рәхмәт әйтергә. Әле ярый син тугансың да, юлларымда очрагансың. Синнән башка бер кемне дә ярата алмам инде. Кереп урнаштың йөрәккә җибәрә алмам инде. Йөрәгемнең түрләрендә урынны алдың яулап. Һич бүтәнгә каратмыйсың, янымда минем һәрчак. Әкияттә булган кебек хис итәм мин үземне, синең тылсымлы йөзеңнән ала алмыйм күзеңне. Тормыштан бәхет көтәмен, тик синең белән бергә. Йөрәгемдәге моңнарым агыла бөтен җиргә. Яратып яшәүләр рәхәт, яраткан кешең булса. Бар тирә-як чәчәк ата сандугач килеп кунса. Сандугач булып кердең син, язның алсы таңында. Синсез яшәп булмас инде, син бит минем җанымда. Яраткан кешебез, рәхмәт сүзләре артык күп әйтергә мөмкинлек тә вакыт та табып булмый шикелле. Бүген без ул хәлне дөрестләп, синең ярдәмең өчен олы рәхмәт әйтәсебез килә. Бел, барыбыз да сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Сөекле әтиебез һәм яраткан бабакаебыз. Без сине чын күңелдән матур юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Сиңа бетмәслек дәрт, саулык телибез. Оптимистик карашың белән бу дөньяны һаман да матурлатып, бар тирә-юнеңдә булган кешеләрне шатландырып яшә. Ә бездән исә бары рәхмәт сүзләре генә кабул ит. Чөнки безнең бүгенге матур тормышыбыз ул синең ару-талу белмәүлек аркасында. Без сине бик яратабыз һәм синең белән горурланып яшибез. Әтиләргә бәйрәм уңаеннан теләкләр табуы бик авыр. Ни генә теләсәк тә барыбер тыела һаман бик аз булыр. Гомерең синең якты кояш сыман, бик җылы һәм озын булсачы. Бирелгән һәр көне Худайдан бәхеткә, шатлыкка тулсачы. Бер генә минутка утырып, ял итеп ал әле кадерлем. Яратабыз сине нык сөю, олы хөрмәт белән сөеклем. Бабакай дип назлый оныклар, тик ашыкма бабай булырга. 100 яшьтән дә артык газизем бу матур дөньяда торырга. Син әле бик яшь һәм шибәр, сыкланып, күзләрең тимәсен. Бер кайчан синең яныңа бәла, хәсрәтләр килмәсен. Хөрмәтле Наил Мотыгуллович, юбилеегыз мөбарәк булсын. Бәхетле булып, алда да гомер кичерсәгез иде. Якларга кайттым мин, әтиемнең өйенә.
Гүл шулай ашыqdырсын, әлі тағы ұзақ еллар көршірген насip болсын. Сары бик матур төселәре, әтияне хисләре, яшел төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре, әтиемнең капкалары, гөл шулай ашыqдырсын, әле тагы узак еллар күршергән насip булсын. Әтиемнең капкалары, гөл шулай ашыqдырсын, әле тагы узак еллар күршергән насip булсын. Әтияне каршы ала, матур капка төбендә, күңелләре без сөенә, алар исәнлегенә. Әтиемнең капкалары, гөл шулай ашыqдырсын, әле тагы узак еллар күршергән насip булсын. Әтиемнең капкалары, гөл шулай ашыqдырсын, әле тагы узак еллар күршергән насip булсын. Әле тагы узак еллар күршергән